Рөстәм Миннехановка товарларны кабул итү, эшкәртү, терү һәм саклау ысулларын күрсәтәләр. Монда башта эшмәкәрләр үзләре җитештергән әйберне алып килә, үзәк белгечләре аны шушы схема буенча кабул итә. Президент эш барышын диккать белән күзәтә. Бу үзәктә тәүлегенә 80 меңгә якын посылка эшкәртәләр. Үзәк заманча итеп җиһазландырылган. Бу Татарстанда Озонның 4нче проекты Идел буе төбәкләре арасында иң зурысы. Удивительный объект. Очень содержательный. Самое главное для нас – это возможность нашим производителям выйти на рынок. Мы активно отвечаем на вызов электронной торговли. Мы должны быть и потребителями, и участниками процесса. Главная миссия нашей компании. Безнең максатыбыз республика эшмәкәрләренә сату өчен уңайлыклар булдыру. Алар үзләре җитештергән сыйфатлы продукцияне төрле төбәкләргә тәкъдим итә алачак. Мондый мәйданчыкның ачылуы Яшелүзән кебек кечкенә шәһәрләр үсеше өчен бик мөһим. Илдә 300 артык шундый кала бар. Дәрәҗәле кунаклар әлеге үзәкне Сингапур белән чагыштырды. Рустам Нургалиевич сказал. Рөстәм Нургалиевич, сез бу мәйданда Сингапур булачак дип әйткән идегез. Без бит кайчандыр Сингапурга барып күп нәрсәне өйрәнгән идек. Ә хәзер инде алар монда рәхим итсен. Әлеге үзәкнең эшчәнлеген гади генә тел белән аңлатканда ул менә булай. Кесә телефоныннан үзеңә кирәкле товарны заказ бирәсең һәм тиешле мәгълүмат менә шушы компьютерларга килеп ирешә. Хезмәткәрләр аны төргәкләргә менә шулай төрәләр һәм тиешле адрес буенча җибәрәләр. Заказ бирүчегә аны көтәсе генә кала. Гомумән, әлеге үзәкнең гомуми мәйданы 100 мең квадрат метрдан артык. Монда 5 миллион төрле товарны сайлап алырга мөмкин. Яңа үзәк ул сәүдәгәрләр өчен дә, сатып алучылар өчен дә заманча яңа мөмкинлек дигән сүз. Инфраструктура булдыру өчен оешма 2 миллиард сумнан артык акча тоткан, 700-гә якын эш урыны булдырылган. Үзәк ачылгач, республика эшмәкәрләренең товары сатып алучыга тизрәк барып җитәчәк. Сез күрәсез, монда кабул итү үзәге. Менә безнең эшмәкәрләр шул доклар, шул ишекләр аша, шул капкалар аша монда үзләренең продукциясын кертәләр. Аларны монда сортлыйлар. И алар менә инде шул арттагы киштәләргә китә. Россиянең 77 регионына безнең эшмәкәрләр үзләренең продукцияларын Озон аша сата башладылар. Татарстанның 2000 ярым эшмәкәре бу мәйданда сәүдә итә. Marketplace безгә заказ бирә, біз алны алып киләбез складка. Аннан соң уже Marketplace безнең туристка аны җиткерә. Шушы площадкага чыгу безгә сатып алучылар санын арттырырга мөмкинлек тудырды. Һәм инде сату географиясының мөмкинлекләре артты. Бүтән Россия буенча без, мәсәлән, үзебезнең цехтан тегелгән продукцияны алып килеп бирәбез, упаковать итәбез, алып килеп бирәбез, штрих-кодлар белән тапшырабыз һәм алар без аларга тапшырабыз һәм бетте. Тиздән эшмәкәрләргә сәүдә итү мөмкинлеге тагын да арта. Бүген Рөстәм Миннеханов алдында үзәкнең икенче бинасын төзи башладылар. Ул 1000 кешене эшли итәчәк. Это первая свая будущего логистического центра. Яшелүзән районыннан Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.